Ya yarar. Бүгінге болды. Құралларыңызды жиыңыз, кетті. Нишек, еләшәсің менде көпшәге. Өзіңіздікілер бек шанып тапшырмай ақыры, мұндай нәрсені сеңа, а? Сің бізде башқа шарақ бедейінде, өзің білесің. Ярар, көруімше ішілер оңай бара, мұнсы яқшы. Мәміне алып қой әлі. Керек ярағың аттарсың. Бұл сәттегі суммаға, сияршынған суммаға кірмей, бұсы менен президент. Оқшы, Праджа. Сен нәрсе құрсамашым үшлерге әзір мен. Тек үшіні де тезлетесі еді, қолар қыштамалай. Объект турында да әзірек білесі еді. Көп білсең тез қартайырсың делер. Бақты жеткәш айтырмен дедім бет мен сеңа. Аңа қадар. Тыныңны да шығарасы болма, аңладың ма? Аңладым менденсің, әзір болу үшін айтуың. Кім болуға қарамастан, ішіні башқарып шығарға ризалаштың ма? Ризалаштым. Вот, шулай болғаш артығын түпшінме. Неше қалды? Памир нешлеп йөрөй? Сенің махаббатқа шанды кебек. Артығын сұрамады. Шулай да сақ бол. Өзің үшін айтудым. Әгәр дә сезнекеләр сизсә, сиңа көн булмай яшәгәндә. Өзім де аңламын инде. Шуңа күрә минем авыз изакта. Молодец. Яра. Бар тегендә егетләр янына теге машинага күчеп утыр. Минем эшләр бар. Аңладым, Раджа. Ярый, сау бол. Яра, кош. Жібіген. Ай-хай, башқарып шығалар мекен. Бұл мәмі яуыз. Объектқа яқын болмаса маңа құшар едім міне. Ну что ж, конкурент, якыннарыңнан қорық. Цезар нәрсе деген әлі? О, Брут, сен де міне, я? Қызым, көбейім. Ölüplerde yaşayasım kele kız. Neşlipsin, özgürsün. Hayırlı gün Rita. Сенің қойтканыңны сезмәдім де. Мен ишекни ачкыч белән генә ачып кердем. Звонок биреп тормадым. Я ничек хәлләрең? Ничек булсын, элеккечә. Бер нәрсә дә хәтерләмим. Әйтерсең, мин бөтенләй бу дөньяда яшәмәгәнмен дә. Нишләргә дә белмим. Син өметеңне үзмә, Рита. Искә төшерәм дип, үз-үзеңне газаплыйсың гына. Тынычланырга кирәк сиңа. Сиңа әйтүе җиңел ул, Гамир. Менә инде 3 атна буе синдә яшим, һәм мин бер нәрсәне дә искә төшерә алмыйм. Хәтерлисеңме? Син чакырган табиб нәрсә диде? Сез, әни булгансыз, сезнең балагыз бар диде. Кайда соң минем балам? Мин ана кеше имеш. Үземнең балам барлыгын хәтерләмимме? Нинди ана булам мин моннан соң? Рита, сиңа ул табибның сүзләрен тыңларга иде бераз.
Біраз дауаланғаш, дарулар ішкәш, қадірін кері қайташақ дейді ол сеңа. Шулай бит. Эй, Гамир. Үйде отырып, нәрсе еске түшірейм мен? Меңа урамға шығарға керек, ізлерге, табарға. Рита, отырғыз әлі. Отырғыз, келігізер. Рита, әмен бит сізге шатлықлы хабар алып қайттым. Я, не дейсіз? Хөрмәтле Сабирова, Маргарита Гайнановна, рәхим итеп үзегезнең паспортыгызны алыгыз. Я, каршы килмәссез дип ышанам инде. Мин Сабиров Гамир Гайнанович. Син минем сеңлем булгаштан, синең дә фамилияң Сабирова, әтиең Гайнан булып чыга, шулай бит инде. Аннан соң бу паспорт синең шын исемеңне белгәнче генә. Гамир. Рәхмәт сиңа. Білесіңме, миннән гел документ сұрадылар. Больницада да, милицияда да. Әйтерсең мин документсыз бүтінләй кеше дә түгел. Ярый инде булды инде. Сеңелкәш, ярамый бит инде булай. Сеңелкәш. Барысы да әйбәт булыр, борчылма. Мин синең фотосурәтеңне телевидениедә калдырып чыктым. Шулай булгач, тиздән синең шын исемеңне дә белербез. Гамир. Бу документтан башка мин бер кешегә дә кирәк түгелмен икән бит. Нурита, мин әйтер идем, син бу кагаз белән дә беркемгә кирәк түгел. Миннән башка әлбәттә. Дәүләт өчен без кешеләр статистика гына. Я Ходаем. Кеше кадәр кешенең гомере шушы уч төбенә сыярлык кагазга бәйле. Була бит булырга тиеш түгел. Нишлисең бит? Тормыш шундый безнең. Яшәү урының шушы квартира дип билгеләнгән. Әгәр дә инде үзеңнең шын йортыңны тапсаң да, минем квартираны онытмассың дип ышанам. Гамир, мең рәхмәт сиңа. Мин синең яхшылыгыңны мәңге онытмаячакмын. Кара әле. Хәзер мин урамга чыксам да югалмамын бит. Урамга бергә чыгырбыз, Рита. Теләсәң бүген үк, кичкә табарак. Телим, бик телим. Әйдә, мин төшкә аш пешердем. Суынгандыр инде. Gördün mü ne yakışılmayı? En kişi seni son koydu degen idi. Dağın tığı sireci bilen bu dağın sındırdı, şulay mı? Elbette, indi kadirlim elbette. Yaşa biraz mı yok mu? Ya, Radja bilen münasebetler nişik? Mince Radja bilen. Yarı kılama indi. Молодец. Şunu da yigitni lektirgensin, ha? Her kimning de kolundan kile turgan iş tugul bu. Hoplayım. Sen koyan bilesin. Ağayan barısın da bilev. Biz bulayğına bir neçe tapkırmına aşıraştı. Şulay devam et. Şap kandidaturdaki ışkındırmağına. Özüne belli yasan tağınday ötürek bulur. Tuktayla. Siz bir dostlar tugul akırısın. Men seni hoplanmazsın deb o'ylagan edim. Hatta bilsang, dolarsın deb de qo'rqqan edim. Ey singlim! Dünya bu aşk ko'zingni. Radja bulay o'zi aybat yigitga o'xshagan. Oqshada qizg'anmaydi. Ortiq baylanmaydi. Tek sana dostlarını ışık qararlarsın. Anısı benim problema.
Ya yarı. Әнін қашан қайтам dedi. Әдеттегі шедір, сұрamadım. Сенбек соңа қалып қайтмайымды. Әненің соңғы арада кәйфі yok, ауырып та тұра. Ұзақламай барысы да өзгерішек. Міне көрерсің. Сен нәрсе турында айтасың? Көп білсең тез қартайырсың. Сенің яқшысы, абайың барлығын ұнытма. Абайың болғанда жоғалмассың. Қаралы, сеңа нәрседір болған бүгін. Keyfim бұлай көтерілген шағы еш болмай тұрған еді. Сын айтам бетіңді ұзақламай барысы да өзгерішек деп. Нәрсе өзгерешек? Барысы да. Міне шушында. Шушында тоқталы Ғамир, зинһар үшін. Әй, бір шек yok. Әйде шығамыз. Ғамир, бірдеңде шек yok. Міне шушы ел бойлап егірдім. Міне қояды шушы тирәдә йығылдым. Демек, тігі ер егет мені шушы орыннан келі шәһәрге алып кіріп кетті. Бізге қазір бұрылып тағын шәһәрге кірге келеді. Әйде. Анда юл үстіндегіне хастахана булырга тиеш. Ул Ират машинасы белән мине шунда илтихам калдырды. Анда мине журналга теркәделәр. Димәк, без ул язуларны таба алабыз. Моны хәтерләвегез бик әйбәт итә. Безгә нәкъ менә шушы урыннан эзли башларга кирәк. Тик артка таба түгел, алга таба, ярыймы? Әгәр дә без артка таба эзләсәк, яңадан менә шушы басып торган урыныбызга кире әйләнеп кайтачакбыз. Һәм сезнең үткәнегез турында бер нинди дә яңа мәгълүмат алмаячакбыз. Син дөрес сөйлисең, Гамир. Эскерттән нәзләгән кебек булып чыга инде бу. Мин бит алга таба бер нәрсә дә хәтерләмим. Тырышырга туры киләчәк инде, Рита. Шәһәргә кергәч яңадан бераз җәяү барыбыз. Бәлкем яңа йортлар, таныш урамнар очрар, бәлкем тагын бер нәрсә исегезгә төшәр. Китик, Рита, әйдәгез. Гамир, бәлки мин бөтенләй бу шәһәрдә яшәмимдер. Нигә алай дип әйтәсең? Кесен, мин үземнең бала чагымнан, үсмер еллардан кайбер вакыйгаларны хәтерлим бит. Мин авылда яшәгәнмен. Минем әбием бар иде. Аны да хәтерлим. Әз генә әтиемне дә төсмерлим булай. Тик койса авылда, кайда яшәгәнемне һич хәтерли алмыйм. Бу урамнар, бу йортлар миңа бөтенләй таныш түгел. Әгәр мин монда яшәгән булсам, алар миңа таныш булырга тиеш. Югыйсә, һич булмаса мин бит бу кибетләргә кирип йөргәнмендер. Бу урамнар буйлап йөргәнмендер. Алар бит миңа нәрсәдер сөйләргә тиеш, шулаймы? Сен ашыгасың, Рита. Беләсеңме, синең авыруың ниндидер мизгел эчендә барлыкка килгәндер. Ләкин һәрбер авыруны дәвалар өчен вакыт кирәк. Бигрәк тә менә синеке кебеккә. Зинһар өчен үзеңне заплама. Сиңа бераз баш миләреңне ял итәргә кирәк. Нервларыңны рәткә кертергә. Менә син көннәр буе нәрсәдер турында уйлап утырасың. Минут сайын, секунд сайын нәрсәдер исеңә төшерергә тырышасың. Нәтиҗәсе юк. Шулай булгач, синең уйлауларың бушка. Нишлим соң? Мин бит кеше, уйлый торган итеп яратылган зат. Мин уйламыйча яши алмыйм. Син үзең дә бит уйламыйча гына яшәмисеңдер. Ә минем хәлем башкачарак. Ничек башкачарак? Шулай менә сиңа да
икенче төрле эшләп карарга кирәк. Ничек икенче төрле? Әйтик, әгәр дә сиңа уйлау ярдәм итми икән, Ие. уйлама. Ә бәлкем уйламау сиңа ярдәм итер. Син тагы көләсеңме? Мин чынлап сөйлим. Әйдә болай итәбез. Син бер ике атна үткәннәр турында уйламаска вакыт бир. Әгәр дә шундай уйлар башыңа килә икән, башка нәрсә турында уйла, тик үткәннәр турында гына уйлама. Нәрсә генә турында уйлый алам икән мин? Минем бит бөтен үткән көннәрем, үткән тормышымны эзләп бетә. Ашарга пешерсәм дә, җыештырсам да, мин үткән тормышым, югалган балам турында уйлыйм. Минем бит бүгенгем дә юк. Ә киләчәгем турында уйларга да куркам. Киләчәккә карап кына алга таба үсеп булмый. Мин моңа ышанмыйм. Үзенең үткән тарихын белмәгән халык. Ул киләчәксез халык. Соң мин бит белмәскә дип әйтмим. Тик үткәннән культ ясарга гына кирәкми. Үткәнгә таянып, менә бүгенге көнне дә, киләчәкне дә кырып булмый. Әгәр дә инде син менә бу тормышта исән калыйм дисәң, киләчәк турында уйларга кирәк. Планнар кырга, максатлар куярга кирәк. Дита. Мин сине башка үзеңне генә өйдә калдырмыйм. Әйдә бер җиргә ял итәргә барып кайтабыз. Чынлап та әйбәт фикер бит бу, Рита. Мин дә ял итермен, син дә уйларыңнан арынып торырсың. Кая? Әйтик, диңгез буена. Әллә чит илгә чыгабызмы? Амир, син моның турында шундый җиңел сөйлисең, әйтерсең лә диңгезгә барып кайту. Ипек кибетенә чыгып кергән кебек. Әлбәттә безгә. Самолетка утырабыз да, икшабыз. Әйртәгә диңгездә су кыйнабыз, кумда кызынабыз. Белмим шул. Алай тиз генә җавап бирү кыен. Ярый алайса. Иртәгә җавап бирәсең. Әгәр дә син риза булсаң, мин иртәгә эшләремне карап чыгармын да, ишле кешеләргә тапшырамын. Ә бүгенгә соң инде. Кайтыйк. Ну, Шурик, молодец. Егетләрнең сөйләвенә караганда кулың калтырамый икән. Шулай кирәк. Чын иратның кулы калтырамаска тиеш. Тырышабыз инде, Раджа. Үзең беләсең, күңелне җылытып торырга өмет булганда, нигә тырышмаска ди. Молодец. Өмет кенә түгел, реаль капитал, дустым. Ксюша әйтә, минем брат капитал ярата ди. Раджа, Ксюшаны кыерсытма, яме. Яшь әле ул. Бер нәрсәдән аңламый. Кем кыерсыта? Минме? Зарланам әллә. Юк, әлбәттә. Шулай да сеңелкәшне безнең эшләргә кыстырмаска иде. Сүз Ксюша турында бармый. Син теге юлы объектның кем икәнлеге турында сораштырган идең. Юк, Раджа, сорама да. Мин моны булдыра алмыйм. Мин сорамыйм. Мин таләп итәм. Онытмадыңмы сөйләшкәнне? Онытмадым, ләкин бу миннән булмый. Теләсәң инде башка объект булсын, ләкин мин моны булдыра алмыйм. Ярый алайса. Сөйләшүне оныт.
Тик мин бирген акчаларны иртәгәдән дә калмыйча кайтарып бирәсең. Мен бере алмайм. Бир алмыйсың? Нишләп әле алай? Мен туттым инде аны. Шулай мынай. Акчаларны тоткансың, эштән баш тартасың. Бу очракта синең кебек шестеркаларны беләсеңме нишләтәләр? Сеңлең Ксюша. Сызгырыйммы егетләргә? Кирәкми. Мен риза, Раджа. Күптән шулай диләр аны. Бар, хәзер өеңә кайтып уйлана тор. Акчаның исе юк, Шурик. Кеше буласың килсә, эшли дә бел. Аңладыңмы? Гамир, ник дәшмисең? Нәрсә булды? Әллә бер хәл булдымы әллә? Берите, гафу ит, зинһар. Минем белән чыксаң менә шулай шпион уеннары уйнап аласың инде. Бик курыктыңмы? Курыкмадым дияргә була. Гамир, мин сиңа бер сорау бирсәм, син миңа төгәл генә җавап бирерсеңме? Биреп кара. Ниндирәк сорау булыр икән инде ул? Хатыным юк, балаларым юк, кәләшем дә юк. Кызларын тагы нинди сорау борчырга мөмкин? Син тагын шаяртасың, Гамир. Соң елыйммы соң инде, Рита? Ярый, үпкәләмә. Ни генә сорасаң да төгәл һәм ачык итеп җавап бирергә әзермен. Гамир, син кем? Соң без бит бу турыда сөйләштек бит инде. Мин кибет хуҗасы. Юк, мин чын дөресен белергә телим. Чындырысы, ничегрәк итеп аңлатыйм икән? Беләсеңме, Казанда үзен үзе кая куярга һәм ничек итеп акча эшләргә белмәгән яшьләр күп. Менә шул яшьләр төркем булып уешалар да айрым эшләр белән шөгыльләнә башлыйлар. Шул яшьләр бригадаларга буйсына. Менә мин шул бригадаларны җитәкләүче бер кеше булып чыгам инде. Кушаматым Памир. Айрым эшләр дигәне, ул кешеләрне талау буламы инде? Син бигрәк инде, Рита. Бәлкем качандыр шулай булгандыр. Тик хәзер заманалар үзгәрде.
Хәзер кеше талап кына акча эшләп булмый. Хәзер төркемнәр бизнес белән шөгыльләнә. Эшмәкәрләрнең күбесе менә шул төркемнәр арасыннан үсеп чыкты да инде. Исән калганнары билгеле. Димәк, син бизнесмен, эшмәкәр. Менә үзең ничек итеп аласың? Бу сүз миңа күбрәк ошый. Югыйсә талау да талау, талау да талау. Дәүләт дигән эшмәкәр безне күбрәк талый әле. Гамир, синең кеше үтергәнең булдымы? Мин берничә ел Кавказда сугыштым. Сугышка ипи ашарга җибәрмиләр. Куркыныч ул. Сугыш дигән нәрсә. Анда курку турында уйларга вакыт калмый. Гаҗәп кеше син, Гамир. Шулай булыр дип уйлаган идем аны. Ничек булыр дип? Минем хакта фикерем үзгәрер дип. Юк, минем фикерем үзгәрмәде дияргә була. Тик барыбер кай бер нәрсәләр аңлашылмый. Мәсәлән, ни өчен син өйдә шулкадәр акча тотасың? Курыкма. Төркем акчасы түгел ул. Төркем акчасы акчак. Ул бер качанда үле йөк булып ятмый. Аны бизнеска салалар. Бу беләсеңме? Мин балалар йортында чагында минем тотарлык кулымда акчам булмады. Акча гынамсың? Туйганча ашаганым да булмады дияргә була. Һәм мин шул чакта үземә сүз бирдем. Кайчанда булса минем өйдә бер ел бер кайгысыз яшәрлек акча запасы булачак дидем. Шул кадәр акча. Байлык аздыра диләр бит. Менә син дә шулай дисең. Беләсең килсә, бер галим акча кешегә ирек бирә дигән. Уйлап карасаң, ничек килеп чыга? Акчасы юк кешегә акча кирәкме? Кирәк. Акчалы булу өчен ул кеше дөньяның астын үскә китерергә, җимерергә, ватырга, үтерергә, таркатырга әзер. Акчасы җитәрлек булган кеше таркалудан качарга омтыла. Моторлык, гаделлек, гүзәллек эзли. Ул инде эшләми, аның өчен акчасы эшли. Менә син мине эшли дип уйлыйсыңмы? Юк, мин эшләмим. Минем өчен акча эшли. Аңлыйсыңмы? Мин ул акчага туры юл гына күрсәтүче. Акчага ята. Һәм кеше үзгәрә. Дөньяга бөтенләй башка төрле карый башлый. Мана ничек аңларга соң? Акчаның булуы яхшымы, әллә булмавымы? Әлбәттә булуы диячәк миллионерлар. Ул булсын өчен нәрсәнедер җимергә, ватырга кирәк. Җимергәнне кемдер яңадан җимерер өчен аны торгызырга кирәк. Аңлыйсыңмы диде? Менә шулай, башка юлы юк. Рита, гафу ит, мин сине куркыттым бугай. Шулай инде менә. Үткәннәр тыңгылык бирми. Син менә үткәннәреңне хәтерләмәвең белән күпмедер дәрәҗәдә бәхетле дә әле. Я. Я, Рита. Барабызмы инде бераз җиргә ял итәргә, Куркыныч кеше син, Гамир. Шулай да минем башка чарам юк. Шулай бит? Рита. Мин сиңа бер качанда бер нинди дә начарлык эшләмәячәкмен. Син моны беләсең. Үзең хәл ит. Монда калсам да бер нәрсә дә үзгәрмәячәк. Димәк, син хаклы. Миңа үткәнем турында уйларга ярамый. Уйламаска миңа. Уйламаска. Гамир, мин диңгез буена барырга риза. Ярый. Ярый, алайса иртәгә бөтен эшләремне тапшырам да самолетка билет алам. Әкияттәге серле йомгак кебек ник чуалды болай язмышлар. Гомер китабының һәр битендә ятлар белми торган сагыш бар. Адаштым мәллә сукмак эзләп, ник яктыра әле бу таңым. Риза идем мәңге караңгыга, чыгып киләм җиргә мин тагын.
Neden? Mümkünmü? Taş начальник. O kaktus. Selam ve selam. Айтылма. Rahmet ya halledecek budur. Budur sile. Problemalar, yoğunluklar, işler var mı? İşler var ha. Bugün seni kötmegen edik. O'zgargansin. Tanıp topolmay o'zingni hatto. O'zing bilasan, savdo ishlarini uzoqqa qoldirib ketib bo'lmaydi. Ikki atna yol etdik jetar. Ya, men bo'lmaganda nindi yomonliklar, problemalar kelib chiqdi. Vaqt yakni sanamaganda alayıq problemalar yo'q kebek. Ko'rshillar deputatlikka kandidat saylaylar. Agarda biz o'zimizning kandidaturani chiqarmasak, territoriyani qo'llanarga yerilar. Sensiz hal etmadik endi. O'ylarga kerak. Siyosat belgili, Kreml narsa. So'ng agarda endi ko'rshillar qo'zg'algan ekan, bizga da qo'l qo'shirib o'tirga yaramas. So'ramasalar da belgili. Menda naq shulay o'ylayman, Pamir. Tag'in kapitan brigadan chiqarga tili. Teltebinden shusha anglashildi. Narsa qoldi? Tege ko'pir yanındagi kioskin, balıqchilar kioskin. Yarım meni yanıma kelsin, söylashirmiz. Problemalar bo'lmas deb ishonaman. Tag'in narsa? Boshqa yomonliklar yo'q. Siman, Shurik turida aytsamgina. Ya. Nechigrak tutdi endi o'zin iptash Shurik. Olay ortiq sheklanirlik o'rin yo'q siman. Tik bir o'rmon quruvchisina borib yedi. Avga chiqarlar deylar. Kim? Shurikmi? Heshul, men de biroz sheklangan edim. Tiu qarchindan da Shurikning tug'ani bo'lib chiqdi. Anisining abisi. Informatsiya diriz. O'nda anisi bilan da, singlisi bilan da yeri. Qo'y vaqt o'zingina da. Ondan so'ng Shurikning singlisi Raja bilan bek do'st deylar. Yansin bilan. Shurik Qort bilan ilk aralashganmi? Anisini ochiqladingizmi? Albatta, ilk aralashganlar edi. Tik so'ng arada ishlagan. Yigitlar o'rmonga borib tegi qortni siyladilar. Bir-ikki kundan so'ng o'zi betinisini bayna-bayna siylab bergan. Shurikni qo'yan atarga yeretay ekan. Dirisini aytganda Shurik kimdandir bek qo'rqa ekan. Shunga ko'ra anga qirolga iyalashirga kerak deb anglatgan, saqlanir uchun. Rahmat. Rahmat kaktus. Shim do'sting. Turishamiz endi, Pamir, turishamiz. Mening tilagimni xotirlaysizmi? Men umidlarni olammi? Bilasizmi kaktus? Rahmat. Men bit qaytganda Moskva orqali qaytdim. Emish-emishlar durust bo'lib chiqdi. Anda endi ko'plar birsin-birsi qirganlar. Moskvada bizning kibiklar barmoq bilangina sanarliq. Uzoqlamay bizga da kelib jetishak bo'ldi. Bizning brigadalarga yoshlarining turkumlari almashqa keladi. Tarix quvvatlanar kaktus. Shunga ko'ra ketgan chiroqda da bizga birga ketirga turib kelishak. Tek mening senga bir o'tinishim bor. Tag'in bir yilga mening bilan qol. Sening kabi yaqin do'stim yo'q bit mening. Anglayman men seni, Pamir. Men o'zim da senga bek rahmatlaman. Alaysa kelishdik. Qaralar Rustam. Bugun men narsaga o'radim. Ayda bir restoranga borib o'tiraylik. Aydasan?
Білесің, Рүстем, менің сеңа көптен енді бір нәрсе айтқым келеді. Менің есімім Ғамир. Бұл турда сен генә түгел, тағы бір кіші біле. Менің балалар йортында оқ Памир деп дәшәләр еді. Ғамир, Памир ұшаған бет. Пленнен құтылғаш та паспортқа да шулай деп яздырттым. Военкоматта Ғайнанов Ғамир хәбәрсіз юғалғандар арасында. Ғайнанов Памир сенің қаршыда. Мына шулай. Да. Қарап, сенің яғын кішің бар ма? Әти өлгәннән соң иң якын кешем әни. Сеңел белән абый үз тормышлары белән яши. Мин әни янында. Демәк, сенің сіңлең бар. Миннән 2 яшькә кечерәк. Абый бездән күпкә зур. Шуңа күрә мин балачактан сеңелем белән бергә уйнап үстем. Білесіңме, сен шундый бәхетле бит, сіңлең булгач. Минем дә сіңлем бар. Әйдә, сіңлеләр өчен шик. Ләкин ул минем авырый. Терелергә өмет бармы соң? Бәлки мин ярдәм итә алам, минем абыем хирург. Өмет бар. Ләкин мин аның терелүен теләмим. Аңлыйсыңмы? Ғамир. Мин сизеп торам. Нәрсәдер әйтергә телисең. Соң аңлатыбрак сөйлә, югыйсә мин бер нәрсә дә аңламыйм. Башлаганмын икән инде, бетерәмен дә. Күптән түгел мин сеңлемне чыгарттым. Бер туган түгел, әлбәттә, шулай да сеңлем. Хәзер ул миндә яши. Беләсеңме, аның авыруы гадәти түгел. Ул хәтерен югалткан. Гомумән элеккеге тормышы турында бер нәрсә дә хәтерләми. Мин аны аңа ял булсын дип күптән түгел диңгез буена алып бардым. Син беләсең. Кичә кайттык, ә бүген мин аның кем икәнлеген, кайда торганын, гомумән әйткәндә элеккеге тормышын ачыкладым. Мин барысын да беләм. Соң Ул зур фаҗиғага очраган. Мин аңа бу турыда әлбәттә әйтә алмыйм, чөнки мин аның терелүен теләмим. ә син элек сеңелең турында беләдер инме? Юк, мин аны күптән түгел генә очраттым. Бу әһәмиятле түгел. Мин аңа дөресен әйтә алмыйм. Аңлыйсыңмы? Юк, аңламыйм. Ярар, аңламасаң, бу әһәмиятле түгел. Мин синнән икенче мәсьәлә турында үтенмәкче идем. Ғамир, беләсең бит инде, кулдан килгәннең барысын да эшләрмен. Рәхмәт. Ғамир, эшигә әйдә. Мин үземнең барлык мөлкәтемне, квартирамны, коттеджны, машиналарны, кибетләремне барысын да сеңлем исеменә яздырырга телим. Барысын? Барысын да сеңлем исеменә яздырырга телим. Хисапларны тиз генә эшләп, законлы рәвештә беркетергә телим. Ни кадәрле тизрәк эшли алсаң, шул кадәрле әйбәтрәк. Барысын. Сеңелеңә. Мин шулай хәл иттем. Син яхшы уйладыңмы? Күптән түгел генә очраттым дисең бит. Син аны әйбәт беләсеңме соң? Бәлки ул берәр
Аферист кыдалар. Синең туганлык кисәрендә уйнап, бөтен мал-мөлкәтенә хуҗа булырга йөри. Кактус. Башка алай сөйлисе булма, аңладыңмы? Мин синнән киңәш сорамадым. Синең өчен бу билгеле, көтелмәгән хәбәр. Юридик яктан проблемалар булмас дип ышанам. Идарә минем кулда кала. Барысына да сеңлем хуҗа булуын телим, аңлыйсыңмы? Бер карасаң, фикерең әйбәт. Дөресен генә әйткәндә, хәзер беркем дә мал-мөлкәтне үз исеменә яздырмый. Мин үзем дә бит инде Казанский сирота кебек, ялангач. Тик сеңелең шанычлы булса, ярый инде. Шанычлы. Әйдә. Бусы соңгысы. Тик ишәр алдыңмы? Сиңа тагы бер үтенечем бар. Памир, мин яртылаш исерек, бәлки иртәгәгә калдырырбыз. Юк. Мин сиңа көн сайын жаныңны ачып салырга җыен, тыңлыйсыңмы? Тыңлыйм. Синең якын кешең бармы? Әйттем бит инде. Әнием, туганнарым. Юк, мин ул мәгънәдә түгел. Беләм, син өйләнмәгән. Синең яраткан хатын кызың бармы? Юк. Мин сине үземнең сеңлем белән таныштырырга телим. Мин аны үзем дә бик нык яратам, тик ул минем сеңлем. Үтенечем шул. Син минем сеңлемне гомерең буе кайгыртырга, аны бәлә казадан сакларга вәгъдә ит. Гамир, бу нәрсә дигән сүз? Ә син үзең кая китәргә җыенасың соң? Сүзем шул. Мин үзем кайгырта алмасам, син минем сеңлем турында кайгыртырга тиеш, аңлыйсыңмы? Гамир, мин аңа өйләнә алмыйм. Берәр ярдәм кирәк булса, һәр вакыт мин әзер. Нигә өйләнә алмыйсың? Мин өйләнергә җыенмыйм. Өйләнәсең. Минем сеңлемне күрсәң, өйләнәсең. Гафу ит. Яратмаган килеш. Бер кайчанда өйләнмәячәкмен. Хәтта синең сеңлеңә дә. Сен миңа ашыйсың. Син минем кебек. Тик барыбер өйләнәсең. Гамир, әйдә иртәгә сөйләшәбез, ә? Юк. Башта вәгъдә бир. Ярар. Синең сеңлеңә һәр вакыт ярдәм итәргә, күз кулак булырга вәгъдә бирәм. Тик өйләнү мәҗбүри түгел. Рәхмәт, Кактус. Тагы. Менә монда сөйләшкәннәр ике арада гына, аңладыңмы? Әлбәттә. Әйтмәсәң дә билгеле бит инде, Памир. Хәерле кич егетләр. Мин Гамир. Әйдә, мин бүген өйгә кунарга кайта алмыйм, ярыймы? Мин бүген Иракта. Үзең генә кунарга курыкмыйсыңмы? Курыксаң, әгәр Камиләттәйне шакырта алам. Ярый, алайса курыкмыйсың. Әйе. Монда хәл итәсе проблемалар да бар иде, әйе. Ярый. Борчылма, ярый, әйе. Иртәгә күрешкәнче, ярыймы? Ярый, пока. Ярый, хуш. Менә шулай, Кактус. Соң мин бит инде бу кыяфәттә сеңлем янына кунарга кайта алмыйм. Шулай бит. Әйдә бүген коттеджга кайтабыз. Кызлары да чакырыбыз. Юк, Памир. Мин кайтмасам, әни кайгыра. Мин кайтканчы йокламый ул. Мин өйгә кайтам.
Ярый, алайса. Demek meni bir kimde tanımagan bir kimde sevmeden. Demek bu şehirde meni bilüşü yok. Bu şehirde meni bilüşü yok. Belki men başka şehirdendir. Qarayman men. Бүтән şehirlerden, avullardan izlerge gerek. Bu kanal Respublikaga çıkarma. Мен сұрашырмын, айтам. Ғафу ет сен қара. Мен елді арадым. Сенің күткеніңді білем, тек кеше қайта алмадым. Ярый борчылма. Фирмада барысы да тәртиптәме соң? Әйе, әйбәт дияргә була. Мамир. Телевидениеда нәрсә диделәр? Шалтыратмадылармы? Юк, шалтыратмадылар. Мин үзем дә шулай дип уйлаган идем. Әгәр дә син нәрсәдер белгән булсаң, миңа кичә үк хәбәр иткән булыр идең, шулай бит? Әйе, шулай. Гамир, син авырмыйсыңдыр бит? Әллә нәрсә шунда. Әллә климатты алыштыру ярамады. Кәйфем югырак. Гамир, әйбәтләп ят әле. Температураң юктыр бит? Юк. Башың кайнап түгел. Берәр дару ичеп карамыйсыңмы соң? Минем мидә дарулар юк була инде ул. Алайса мен сиңа чәйеңне катырак әзерләп куйам. Хәтерлисеңме, Гамир, син миңа беренче көндә бер нәрсә дигән идең. Бар вакыт кына ярдәм итә ала сиңа. Синең өчен иң әйбәт дәва ул вакыт дигән идең. Хәтерлисеңме? Гамир, син дөрес әйткәнсең бит. Мин хәзер ул вакытның тизрәк үтүен телим. Туганнарыңны табу ышанышы сүнгәннән соң син яңа тормыш башларга тиеш буласың дидең. Хәтерлисеңме? Демәк, миңа яңа тормыш башларга вакыт җитте. Мин эшкә урнашырга телим. Бигәбә. Мин бик шатмын, Рита. Безнең офиста сиңа эш табылыр дип уйлыйм. Шурик, нәрсә булды? Нишләп торасың монда? Нишләп торамы? Нишләп торамы? Ә менә нишләп? Гамир! Гамир! Нәрсә булды, Гамир? Нәрсә? Алина. Алина. Синең исемең Алина. Гафу ит мине. Алина. Әйш. Ни әйтерсең?
Bu ne deri xotin qiz bilan chiqdi? Xotin qiz bilan. Sile. Shu narsasini siylaysing endi ani. Eshik tubida kutib turdim. Bir o'zingina. Ol ne deri xotin qiz bilan chiqdi. Atqansыңдыр бит. İkisinde. Sen attım demiş endi. İkisi de yığıldı. Kontrolünü attın mı diyeyim? İnte. Başlarına mı? Ne? Sen attım, ikisi de öldüler. Küpçanı koya koydum. Irgıttım şunda. Bir etajdagi şüp savutuna. Sen ne söylesen ya? Kimni aldıysın sen? Anda yok bir neydi şüp savutu. Bir şey nasıl etken idim? Koy ırgıttın küpçanı. Radja, men barısında işledim. Pamir. Radja, men kaçan böleklenim? Hazır. Hazır yok mu? Hazır yok, hazır yok. Ha, biz kaya varapsın. Mena qaytabız Şurik. Mena. Vakıygаны yuvarga kerek bütündü. Kontrolni mine bulay bulağı. Көп meyrettin fintekке. Teki şul kelşulip gitti. O'zimiznikilarga qursan yaxshiroq bo'lar edi. Bu salagi bilan problemalar gina. O'zingni deb pishiratuv bor. Mende bit Pamirda işi spetslar yok. Aның орында bulasın kelemisin? Ha? Ha. Yarar edi. Alıp gitti. İşini bitir bunu. Ette bilirdik bulmaz. Mine şulay, Pamir. Bir kazanğa iki teke başı sığmıyor. Бүтән benim ayak arasında bu talap yürümezsin. Хәзер кайтам диеп киттең, кемнәр кисте юлларын, минем алтын йолдызымны кайсылары урлады. Киттең